Эфирден алқылар вақты студияда Алсынуриева исәнмісіз. Бүгінгі шығарылышының төп темалары. «880 жинайет іші тіркелген. Россия ішкі ішлер министрлығының Әлмет районы бөлігі ұзған елға нәтиже ясады. Если в Нижнекамске жители, наверное, наполовину больше, чем у нас, но по этим преступлениям они после нас идут. И Зеленодольск, то есть Казань-Челны с учетом их количества жителей, и мы третий в рейтинге. Milli традициялары бізге туғыры қалып, қолабызда Нәурүз бейрәмі өтті. Менә шушындай төрле бизәкле, үзенчәлекле, шулай классик вариантта һәм хәтта ике катлы итеп тә ясалган сыерчык ояларын быел 76 Әлмәттә тәкъдим иткән. Сақшыл мөнәсәбәт, газ хезмәте вәкилләре чираттагы ачык дәрес үткәрде. Кеше өйрәнергә дә может газ исенә керенгән. Но килеп кергән кеше аны сразу әйтә, сезнең игездә газ исе килә бугай дип. Менә шундый ниләр ватыга берне булай да күрәбез инде. Ватыга ватылган икән, аны кулланырга ярамый. Март бүтін дүния туберкулезға қаршы күрәш күні. Бүгін туберкулездің кіші сәләмәтлігіне һәм ғөмүмән җәмгыятькә зарарлы йогынтысы турында халыкка иянәдән искә төшерү көне. Безнең төшерү төркеме табиб белән әңгәмәдә булып кайтты. Әлмәт туб диспансерының бүлеге мөдире Рәшат Хафизов искәртеп үткәнчә, туберкулез авыруы белән интегүчеләр саны Әлмәт районында 2 тапкыр кимегән. Әгәр 2023 елда чирнең беренче тапкыр ачыкланган 65 очрагы теркәлгән булса, 2024 елда авыручылар саны 37-гә төшкән. Бу елның беренче кварталында 7 очрак ачыкланган. Балалар арасында туберкулез белән авыручылар әлегә юк. Табиблар елга бер тапкыр флюорография тикшерүе узарга кирәклеген искәртә. Узган ел Россия ішкі эшләр министрлыгының Әлмәт районы бүлеге тарафыннан 880 җинаять эше теркәлгән. Гомуми җинаятьчелек күрсәткечләре кимегән, әмма социаль мошенниклык буенча эшләр саны 2 тапкырга арткан. Бу хакта Россия ішкі эшләр министрлыгының Әлмәт районы буенча бүлеге башлыгы полиция полковнигы Алим Атакулов сөйләде. Очрашуда масса күләм мәгълүмат вәкилләре катнашты. Араларында безнең хәбәрчебез Алсы Әхмәтҗанова. Сүз аңа. В целом, как говорится на нашем милицейском языке, контрольно-оперативной обстановкой мы сохраняем. Алим Атакулов әйтеп киткәнчә, узган 2024 ел нәтиҗәләренә килгәндә, үтерү һәм талау һөҗүмнәренең 100% ачыкланган. Урлаулар арткан, шул исәптән кибетләрне басу һәм фатирларда кылган урлау эшләренең саны үскән. 31 җинаять эше судка тапшырылган. Преступность чуть-чуть. Җинаятьчелек 0,6%-ка кимегән, ләкин безнең зур авырлык ул социаль кыргылдарлар. Біз республика буенча 3нче урында, бездән алда бары Казан һәм Яршалы шәһәрләре. В городе в республике, если в Нижнекамске жители, наверное, наполовину больше, чем у нас, но по этим преступлениям они после нас идут. И Зеленодольск, то есть Казань-Челны с учетом их количества жителей, и мы третий в рейтинге. Узган ел кыргылдарлар хәйләсенә 663 әлмәтле ләккән. Аларга 289 миллион сумнан артык зыян килгән. Ачыклаганча, зыян күрүчеләргә кыргылдарлар кабат шалтыратуларын дәвам итәләр. Тулаем алганда Әлмәт районы буенча Россия ішкі эшләр министрлыгы бүлеге 63 кешене җинаять җаваплылыгына җәлеп иткән. Бүген җинаять эшләре судка җибәрелгән. Бу исемлектә 30 банк счетыннан акча урлау, 41 мошенниклык һәм узган еллар категориясендәге 7 җинаять эше. Бүлек эшчәнлегенең мөһим өлкәсе булып миграция законнарын үтәүне тикшереп туруда тора. Әлеге законнарның бозулары ачыклау буенча 198 чара уздырылган. Законсыз миграция оештыруга бәйле 19 җинаять эше ачыкланган. Сейчас же, во-первых, идет амнистия определенная. Есть указ президента, где... Хәзер амнистия бара. 30 апрельгә кадәр президент указы гамәлдә. Кунак халыкларының барлык законлашу мөмкинлекләре дә бар. Бары тик теркәлүнең барлык стадияларын үтәргә кирәк. Миграция картасын алып, тиешенчә комиссия узарга. Патентлар түләп, монда законлы нигездә эшләргә мөмкин. Там штраф был минимальный 40 тысяч, но потом приняли изменения, буквально через 2 недели сделали штраф 5 тысяч. То есть это чисто номинальный штраф. То есть человек может узакониться, пройти все стадии регистрации, то есть заявиться, он получит копию миграционной карты, пройти комиссию, как они должны.
и получить патент и работать здесь на законных основаниях. Наркотикларга каршы туру өстөнлүкле юнәлешләрнең берсе булып кала бирә дип дәвам итте Ичке эшләр министрлыгы башлыгы. Узган елда Әлмәт районы буенча бүлек тарафыннан 95 наркожинаят ачыкланган, 54 сату очрагы теркәлгән. Алим Атакулов ассызыклаганча, бүлек хезмәткәрләре гражданнарның хокукларын һәм законлы мәнфәгатьләрен яклау буенча куелган бурычлар тулысынча хәл ителгән. Ул шулай ук Ичке эшләр органнарына йөкләнгән вазифаларны үтәргә сәләтле 18 яшьтән олорак булган җаваплылык хисенә ия гражданнарны хезмәткә чакыруын искәртте. Барлык сораулар экранда күрсәтелгән телефон номерлары буенча 39 23 05, 39 23 00, 39 23 56, 39 23 12. Алса Ахмаджанова, Александр Исаков, Яңалкар вакыты Луч Әлмәт телекомпаниясе. Газ хезмәте вәкилләре Адымнар полилингваль гимназиясендә кунакта булдылар. Актаныш район эксплуатация газ хезмәте җитәкчесе Ойза Закиров 3 һәм 4 сыйныф укучылары өчен көнкүрештә газны куркынычсыз куллану дигән темага лекция үткәрде. Белгеч газ приборларын эксплуатацияләгәндә кулланучылар үтәргә тиешле төп саклык чаралары турында сөйләде. Әлмәт мәктәпләре һәм балалар бакчаларында газ хезмәте вәкилләре тарафыннан оештырылган газ куркынычсызлыгы турында ачык дәресләр актив үткәрелә. Адымнар полилингваль гимназиясендә лекция татар телендә узды. 300 башлангыч сыйныф укучысы газ приборлары белән файдалану кагыйдәләре, газ белән бәйле куркыныч очраклар һәм ни өчен газ җиһазларына вакытында техник хезмәт күрсәтү мөһим икәнлеге турында белделәр. Елга бер тапкыр техник күзәтү үткәрә безнең оешма хезмәткәрләре. Ул инде безнең 71 федераль закон нигезендә 23 елдан берле бөтен газ приборлары безгә күчте. Газпром Трансгаз Казань үзе обслуживать итә, техник күзәтү ясый. Елга бер тапкыр үткәрергә кирәк. Бу мәҗбүри чара. Газ җиһазларының милкечләре аның төзеклеген, эксплуатация срогын күзәтергә һәм техник хезмәт күрсәтү килешүе төзергә тиеш. Шулай ук балаларны газ чыгу һәм мондый агулануның беренче билгеләре белән таныштырдылар. Күбрәк үзенең физик халаты буенча баш авыртуы, баш әйләнүме, үзен начар сизәме бу кеше. Соң газ исе килергә может. Кеше өйрәнергә дә может газ исенә әкрен генә. Но килеп кергән кеше аны сразу әйтә, сезнең игездә газ исе килә бугай дип. Менә шундый ниләр ватыгай берне булай да күрәбез инде. Ватылган икән, аны кулланырга ярамый, аны алыштырылырга тиеш яки ремонтланырга тиеш. Укучыларга видеоролик күрсәттеләр һәм кызыксындырган сораулар бирергә мөмкинлек бирделәр. Табигый газның төсе дә, исе дә юк, һавадан җиңелрәк һәм янучан. Данияр Хамидуллинны барыннан да бигрәк газның үзлекләре кызыксындырган. Кызыклы булды, миңа бик ошады. Мин белдем, нинди номерларга звонить кирәк. Пожарныйларга 101, милицияларга 102, газовый службага 104 һәм 112 звонить итәргә кирәк. Әтиәни укытучылар газ турында һәр даим кисәтеп торсалар да, мондый форматтагы лекцияләр аеруча файдалы дип белдерә үз фикерен Мирон Белоногов. Мне очень понравилась лекция, там говорили... Лекция миңа ошады. Безгә яңадан газ янына үзебезгә генә килмәскә, газны әтиәни ярдәме белән генә кабызырга икәнен исебезгә төшерделәр. Если, например, там плита горит газовая, то не надо лучше подходить. Лучше позвать родителей. Бүгенгә мондый дәресләр Әлмәттең 13 мәгариф учреждениесендә үткәрелгән. Башка темаларга. Татарстан нефтенә 70 ел исемендәге мәдәният һәм ял паркында исә Нәүрүз бәйрәмен билгеләп үттеләр. Нәүрүз ул яңа ел, яңа көн дигәнне аңлата. Бу көн белән төннең тигезләшеп, табигатьтә чын-чынлап яз башланган көн буларак та билгеле вакыты. Җырлы биюле, уенлы һәм сыйлы. Калабызның мәдәният һәм ял паркында узучы бу бәйрәм һәр вакыттагыча халыкны күпләп җыйды. Араларында ачык һавада ял итәргә яратучылар да, бәйрәмне алдан белеп килүчеләр дә, хәтта очраклы узучылар да бар. Мен беренче тапкыр гына килдем. Ике чакта килгән. Әле күрше чакырда да килдем. Белмәгәнем. Слова такие можно записать прямо сейчас в телефон. Праздник, проказник, арбуз, Биргә картайдык кына бияс. Аяклар кына иттер.
Нәүрүз бүген дә күп кенә төрки халыкларда ярысы зурлап уздырыла торган бәйрәм. Һәр халыкта бу көн белән бәйле юллар бар. Бу аш-су әзерләүдә дә, эшләргә яраган һәм ярамаган гамәлләрдә дә аерыла. Ә менә аның сыйлы һәм кунаклы булуы барлык халыклар өчен дә бер төрле. Чара башында шулай мәдәният һәм ял паркы администрациясе игълан иткән сыерчык оялары бәйгесенә нәтиҗәдә ясадылар. Менә шушындый төрле бизәкле, үзенчәлекле, шулай классик вариантта һәм хәтта 2 катлы итеп тә ясалган сыерчык ояларын быел 76 әлмәтле тәкъдим иткән. Аларның иң матурлары әлбәттә инде паркта урын алачак дип оештыручылар. Бәйге инде 15 елла уздырыла, быелгысында 76 кеше катнашкан. Араларында иң креатив кабатланмас дип табылган оялар өчен бүләкләр әзерләнгән булса да, быел призларны барысы да алып китте. Бу оялар калабызга килгән яз кунакларына дип аталган парктан тыш алар шәһәребезнең скверларында урын алачак. Рәдифә Нугманова, Александр Исаков, яңалыклар вакыты, Луч Әлмә телекомпаниясе. Итак, ты получаешь грамоту, получаешь погружение в мир нейросетей и, конечно же, для тебя сертификат вот сюда, в кафе «Ассоль». Нәүрүз язгы көн белән төн тигезлеге бәйрәме табигатьнең матур бер вакыты. Азнакай шәһәре Шифа Сәүдә үзәге каршындагы мәйданда язны каршылау Нәүрүз бәйрәме уздырылды. Программада театр тамашасы, биюләр һәм уеннар, күңел ачулар тәкъдим ителде. Бәйрәм чарасында безнең иҗат төркемдә булып кайтты. Сагынып килдем сезне, дуслар, теләкләрем ихлас күңелдән. Юлыгызга якты бәхет юрап, яз гөлләре булып сибелгән. Әлеге чараны оештыручылар Азнакай район һәм шәһәр мәдәният йорты һәм авыл мәдәният йортлары коллективлары. Шушындый матур бәйрәм көндә барлык райондашларыбызны котлыйбыз. Барыбыз да исән сау булып, җаннарыбыз тыныч, тәннәребез сәламәт булып, шушылай барыбызга да матур очрашуларда очрашырга насыйп булсын иде. Бәйрәмгә килгән халыкны Азнакай шәһәр башкарма комитеты җитәкчесе Эльвир Габдрахманов сәламләп, иң изге теләкләрен җиткерде. Бәйрәмнәр белән рәхмәт әйтәс килә инде үзебезнең авыл хуҗалыгы хезмәткәрләренә менә шушы ярмаркаларда үзләренең продукцияләрен апшыкканнары өчен һәм инде авыл советы башлыкларына бик зур рәхмәт шушы ярмаркаларда катнашканнары өчен. Ел сайын уздырыла торган бәйрәм быел да зур оешканлык белән үтте. Көн белән төн тигезләшүне бәйрәм иткәндә яз белән кыш та тарткалаша. Ләкин халыкның кәефе күтәренке. Алар ил көнгә бәрәкәт һәм иминлек тели. Бәйрәм бик матур, Аллаһка шөкер, шулай һәрвакыт шулай матур итеп үткәрегез. Нәүрүз мөбарәк булсын. Бәйрәм искитмәле, менә безнең белән бергә табигатьтә бәйрәм итә. Шундый матур иттереп иртә таңнан карлар ява башлады. Әйтерсең дә Кыш бабай безнең белән сау булачак, Кыш бабайның соңгы бүләген алабыз. Азнакайлылар һәм кунаклар өчен авыл хуҗалыгы ярминкәсе дә гөрләде. Һәркем үзенә ошаган әйберне сатып алды. Күңелле чара җырларга, уеннарга бай булды. Илмира Шәрифуллина, Рөстәм Әкбәров, яңалыклар вакыты, Луч Әлмә телекомпаниясе. Төрки халыклар тарафынан билгеләп үтелә торган Нәүрүз бәйрәме 20-22 мартка туры килә. Борынгы заманда нәкъ менә шул вакытта яңа ел башланган. Бу бәйрәмне республиканың һәр шәһәрендә билгеләп үттеләр. Шул исәптән Бөгелмәдә дә. Быел ул авыл хуҗалыгы җитештерүчеләренең беренче ярминкәсе белән бергә узды. Татарстанда гадәттәгечә язгы авыл хуҗалыгы ярминкәләре башланды. Алар апрель ахырына кадәр дәвам итәчәк. Беренче ярминкәдә шәһәр халкына социаль юнәлешле бәяләрдән азык-төлек продукциясе тәкъдим ителәр. Ассортиментта ит, сөт продуктлары яшелчәләр. Иң озын чират ит прилавкасы янда. Сыер итен Наратлыдан алып килгәннәр. Бездә бүген крестьян фермер хуҗалыклары, авыл хуҗалыгы җитештерүчеләре продукциясе тәкъдим ителә. Сарык ите, сыер ите, тәм-томнар, Бөгелмә заводының үсемлек мае, сөт продукциясе барсы да бар.
Ярминкәдә сатучыларның эш көне иртәнге 8-дә башланды. Һәркем сатып алучыларны тулы әзерлек белән каршы ала. Биредә яшелчәләр, сырлар, икмәк продукциясе сатып алырга мөмкин. Соңгысы Молдан аны Бөгелмә икмәк заводы тәкъдим итә. У нас ассортимент всегда очень. Безнең продукцияның ассортименты һәрвакыт бай. Барлык сатып алучыларны тәмтемнарны авыз итәргә, чәй эчәргә чакырабыз. Нәүрүз бәйрәме белән барсында. Бәйрәм белән бу сүзләр төрле яктан яңгырый. Быел беренче ярминкәне Нәүрүз бәйрәме белән берләштерделәр. Ул төрки халыкларның иң көтеп алган бәйрәме, яңа ел башлануы. Безнең бүген шундый матур мөселман бәйрәме, Нәүрүз бәйрәме. Сезне барыгызны да бүгенге бәйрәм белән чын күңелдән котлыйм. Барыбызга да исәнлек, саулык, бәхетле булыйк. Бәхетләребез гомерле булсын. Гомерләребез бәхетле булсын. Исәнлектә, саулыкта яшәргә язсын. Бәйрәм кунаклары карабыдай буткасы белән дә сыйландылар. Чара дәвамында халык күңел ачып җырлады, биеде һәм төрле конкурсларда катнашты. Айгөл Шәрәфиева, Ям Яхин, яңалыклар вакыты, Луч Әлмәт телекомпаниясе. Біз бейік жеңуге китергән 1945 елны искә алуны дәвам итәбез. 45 елның 24 марты 1372 сугыш көне. Икенче Белорус фронты гаскәрләре Данцинг юнәлешендә Прауст шәһәрен алалар. Беренче Украина фронты гаскәрләре Одер елгасыннан көнбатыштарак Нейса һәм Лиапшуц шәһәрләрен алалар. Өченче Украина фронты гаскәрләре уңышлы һөҗүм барышында Веспрем шәһәрен азат итәләр. Өченче Украина фронты гаскәрләре Будапешттан көньяк-көнбатыштарак немецларның танк группасына һөҗүм итеп 100 километрдан артык озынлыктагы фронтта 70 километрга алга китәләр. Һөҗүм барышында безнең гаскәрләр 350дән артык торак пунктны ала. Бу көнне барлык фронтларда 147 немец танкысы һәм үзйөрешле орудие бәреп төшерелә һәм юк ителә. Һава сугышларында һәм зенит артиллериясе уты белән дошманның 63 самолеты бәреп төшерелә. Җиңүгә 46 көн калып бара. Бүгінгі шарылышта шулар иде. Мин Алсу Нуриева һәм монтаж операторы Динара Гайнетдинова сезнең белән саулашабыз. Исән сау булыгыз.